Жеріне көкіне бар қылушы, шексіз ақыл иесі ол, Адем ұғылы Хауа қызына. Бар қылушы бір Құдай ол. Гүл бақшалы жұмақ жеріне, бөлек итті оларға ол, Аманат сөз айтты атта. Яшәгізгел шул жұмақта. Яратылы жерге инде, балаларыны құшып алды, шул ярату хисе белән. Бір артлы бала туды. Шул балаларының баласы минем әтти әнни булды. Миңне бай һәм миңне гөлдән. 6 бала җирдә туды. Миңне бай һәм миңне гөлдән. 6 бала җирдә туды. Балалары Камил, Рафик, Резилә, Рәйсә, Рәвилә, Рөстәм, бер-беренә ярдәм итеп, мәрхәмәтле булып үсте. 6-сы да җитәкләшеп, 6 юлдан атылып китте. Айырылса да барган юллар, күңел белән бергә алар. Камиллеккә омтыладыр, Камил атлы абыебыз, мәңгелеккә яшәү серен эзләп күп акыллар җыя. Үз гыйлеме көче белән күп кешегә шифа кыла. Йөрәгенә салып саклый 5 баланы Рафик абый, ничек кенә ярдәм итим мин аларга диеп яши. Күп кешеләрне дәвалап, Рафик абый данлы булды, җирдән күктән кешеләрдән. Зур рәхмәткә ия булды. Рәзилә без барыбызны ераклардан тыйып яши, туганнарга, балаларга әнни хисене бирүче ул. Манты белән пышмакны атказанган пешекче ул. Иркен хисле, саф күңелле, ачык йөзле кыз бала ул. Рәйсә исемле кыз бала, җирдән горур атлап бара, кирәк чакта туганнарга күңел ишекләрен ача. Көчле киңәшләре белән тормышка юлларын ача. Кемнәр аңаны кышана, үз юлыннан туры бара. 5-нче бала мин үзем, Рәвилә диеп исем алдым. Туганнарым берлегендә, үзем теләгәнчә яшим. Нәселем белән мин бергә, үз җиремдә рәхәт яшим. 6-нчы балабыз Рөстәм, баян уйнап, җырлап яши, күңеле белән туганнарга рәхмәтле булып ул яши. Оста куллары белән ул
мастерский işler işli. Балаларының балалары инде жирде dünya күрде, яши алар келер хәтта. Барысы да ул җирендә, яшибез без келер хәтта. Барыбыз да үз җиребездә. Рәхмәт сезгә тиянне, бір балалар исеменнән, яшисез сез мәңгелектә. Безнең күңелләребездә, яшисез сез мәңгелектә. Безнең күңелләребездә. Рәхмәт сиңа изге атта, кешене бар кылганың өчен. Мәңге яшәгез балалар диеп, ирек биргәнең өчен. Мәңге яшәгез балалар диеп, ирек биргәнең өчен. Рәхмәт бөтен чын барлыкка. Рәхмәт, рәхәт, иркен тормышыбызга. Рәхмәт